Хәерле кич, соннарга ышану җәмгыятьтәге трендларның берсе. Соннар кеше турында нәрсә сөйли ала? Соннар ярдәмендә тормышны үзгәртеп буламы? Дин моңа нинди карашта? Һәм бу мәнәйдәге шушы нумерология дигән күренешнең асылын белергә тырышып карыйга әле. Килгән конакларга бик зур рәхмәт һәммәгезгә дә. Гөлназ, беренче сорау сезгә булыр. Сез үзегезне нумеролог дип әйтә аласызмы? Һәм нумерология нәрсә ул? Исәнмесез. Исәнмесез. Сезне инде хәзер социаль челтәрләр аша нумеролог дип тә беләләр, җырчы буларак кына түгел. Әйе, нәкъ шулай нумеролог кына димәс идем мин. Дөресрәге ул цифровой психолог. Чөнки инде нумерология белән генә эш итмим мин. Нумерология ул кешегә менә ниндидер сорау белән килә кеше, аңа диагностика ясарга ярдәм генә итүче ысул. Ә инде ярдәм итүе ансы психологик ниндидер. Димәк, сезгә бер юлы килгәчтен ике куянында эләктереп кайтып китәләр. Шулайрак дип әйтеп була. Башта шушы нумерология белән диагностика ясыйм, әйе. Нәрсә соң ул нумерология? Менә шуннан башлыйк әле, бәлки кешенең туган көненә бәйле фән дип әйтсәк. Менә гади генә тел белән, менә ничек итеп Луизага карап, сез менә шушы нумерологияны куллана аласыз. Ул туган безнең кайчан? 6 июль. 6 июль. Елын әйтеп торып әйдәгез. Әйме? Июль. Әйе, аңладым. Нәрсә, нинди диагноз куярга ул? Нормаль кешеме ул? Бик әйбәт кеше ул, хатын-кыз өчен 6-сы көнне туу иң яхшы көн, менә чынлап әйтәм. Чөнки инде 6-сы ул хатын-кызның бик матур сыйфатларын туплаган. Ул инде шундый матур була, 6-сы, 24-те, 15-те туган кешеләр. Шундый, беләсезме, нәфис, шундый. Ничек сон белән ничек бәйле сон? Минем тәкъдим һәр атна сезне чакырга тапшырам. Сезгә комплиментлар ясарга мин дә. Юк, шуннан да инде хатын-кыз сыйфатларын үзенә туплаган шәхес. Ничек бәйле сон? Һәм менә сез әйтеп киткән сыйфатлар. Менә мин дә әйтә аламмы бит? Сезнеке 7, сез бик яхшы уңышлы кеше дип әйтеп буламы? Кайнәшә белән бәйле. Беләсезме? Менә ул фәнни яктан ничек булса да расланган, менә нумерология ул барлыкка килгән Пифагордан. Пифагор бит инде безнең кайчан яшәгән? Безнең гасырга хәтле 6-7 бугай гасырда. Шул тирәдә. Шуннан киткән ул. Менә Гөлназ дөресен әйткәндә, бәлки мин үземнең фикеремне генә шулай итеп индерим. Хәзер булышыр безгә ярдәм итәргә. Әлегә миңа бу ничектер менә нумерология нидер, галәм, космос һәм бер аңлаеш митырган тема кебек тоела. Хәзрәт, дин ничек карый моңа? Шул турыда җавап бирегез әле. Беренчедән, Коръәни Кәримнән аятны китерәсе килә. Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва тааля әйтә: "Ва шафи вал ватр". Ант итәм ди, җеп һәм так белән ант итәм дип әйтә Аллаһ Тәала. Ягъни монда Аллаһ Тәала шушы аят белән безгә әйтә, галимнәрнең фикере, сон ул мөгъҗиза. Чынлап та мөгъҗиза. Без үлчибез, без саныйбыз, ул мөгъҗиза. Әмма ләкин икенче аятларда Раббыбыз Аллаһ Тәала безгә әйтә, әл-гайб булган әйберне, алар бит киләчәкне дә әйтәләр, алар үткән әйберләрен дә әйтәләр, шулай итеп характерларны да, тагы нәрсәләрне, нидер сыйфатларны алар әйтәләр. Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә әйтә: "Әйт, эй Мөхәммәд, күктә дә, җирдә дә беркемдә юк кем әл-гайб әйберне белә". Әл-гайб дигән сүз яшерен булган әйберләрне белә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадис шәрифләрендә әйтә, беренчесе кем анда бара, ышана, 40 көн дугасы кабул булмый, күферлеккә керә диде. Икенчесе ул кеше бездән түгел дип әйтте, ягъни мусламаннардан түгел. Алай да Аллаһ Тәгалә бит инде юкка гына кешене нәкъ менә шул вакытта тудырмаган, нәкъ менә шул вакытта аның үлем көне дә туры килмәгән, име? Гүзәлиядән сорыйк әле. Гүзәлия, сез ышанасызмы менә бу соннарның көченә дип әйтик? Беләсезме, менә Хәзрәттән соң минем шундый уй килде. Бу фәннәр дияр идем, нумерологиямы, башкасымы, алар дисциплина бирә кешегә, тәртипкә утырта. Анда кешегә ярдәм итәргә кирәк дигән эндәү бар. Кешене рәнҗетергә кирәкми, һәр аңларга тырышырга, талашмаска. Менә шундый шәп инструмент булгачтан ул аның кемгә зыяны бар?
менә шундый сорау туды миңа. Аннары Минем дә шундый ук сорау туды, безнең сорауга җавап бирә алмассыз? Менә сезнең сорауга килгәндә, мин тумыштан нумерологлар, там башка шундый фәннәр белгечләре телендә матрицам буенча мин бик ялкау кеше. Менә мин шуның мәгънәсендә дисциплинландым. Чөнки менә минем өчен спорт бигрәк ул менә миннән ерак нәрсә иде. Хәзер мин җәяү йөрим. Спорт белән шөгыльләнәм. Без менә кызлар белән бергә ярдәм итәбез кешеләргә. Аннары менә миңа кешеләрне аңларга мин бит гел кешеләр белән аралашып эшлим. Минем эшем шундый. Күп аралашырга туры килә, шуңа күрә миңа хәзер җиңелрәк аларның менә телен аңлау, аларның менә холыкларын белү ничектер җиңелрәк хәзер. Жеңелрәк нумерология ярдәмендә дисезме? Әйе. Ягъни сез менә кешене ничектер тикшерәсез башта, аның белән элемтәгә керәсезме, ничегрәк? Менә ул ничек сезгә ярдәм итә? Миңа шәхсән миңа әйттем бит инде, миңа менә спорт килде минем тормышыма. Ягъни сез Җәяү йөргәндә бит аның файдасы зур. Кан әйбәт йөри, баш мие. Менә алар нумерологлар әйтә, инсайтлар килә. Минемчә просто баш мие әйбәт эшли башлый. Циркуляция әйбәт. Һәм шунда теге шишелмәгән мәсьәләләр шишелә. Гомәр әфәнде, менә сезгә сорау бирәсе килә. Шушыннан чыгып, хәзер біз әле күп тапкыр әйләнеп кайтырбыз ул темага, күрәсез зәңгәр тема, кызыл тема. Ни өчен соңгы вакытта бу күренеш популяр? Ни өчен кеше шушы әйбергә тартыла? Ни өчен чыннан да менә күп сорауларга җавапны эзли һәм мөрәҗәгать итә, һәм чыннан да бу өлкә шактый киң колаш алып килә бугай безнең заманны. Иң беренче, нумерология фән түгел. Бу эзотерик яктан килгән нәрсә. Анда бер нинди статистика белән дөресен тапмалган. Великобританияда 50-нче еллардан инде статистика алып баралар. Гороскоп, нумерология менә бер нәрсәсе дә килешми. Алай карасак біз пифагористларга аларның 10 дигән числосы иң яхшы. Монда безнең ничек кеше үзенә ышанмый торган, эч пуша торган, курка торган, балалыгы калган, үзендә балалыгы калган, ул үсеп җитмәгән кеше, ул һаман сайын нәрсәдер көтә. Мөгҗиза көтә. Шуның өчен уларны булачагын беләсе килә. Монда җиңел. Менә сиңа 7, менә сиңа 5. Бергә кушасың да 12 була. Яртылашка 1, 2, 1, 2, 1, 2 менә атлап барасың. И шул кеше аның җавабын таптым дип уйлый ул. Ләкин чын җавабы ныграк тора. Глубже находится. Монда шуның өчен психология белән нумерология төрле нәрсә. Аларны бутарга бер дә ярамый, ул винегретка әйләнә. Коучларга ничек карыйсыз алайса? Коучлар, ул тренер. Нормально. Алар иретәләр нәрсәгә булса да. Ул нинди булса да. Монда эзотерика юк нигездә. Эзотерика юк. Алар нинди булса да бер свойствога нинди булса да һөнәргәме иретәләр шуны. Алар белеп иретәләр. Эзотерика, нумерология ул каяндыр түбәндәнме, төстәнме алып җыелып, бергә кушылып, кешегә сөйлиләр. Коучлар шул мәсәлән үз-үзеңә ышанырга өйрәтәләр, ничек уңышлы булырга өйрәтәләр. Ягъни сез моңа нормаль карыйсыз. Нормаль. Әгәр чын коуч булса. Ләкин монда нумерологияны бутамыйча, гороскопларны бутамыйча, үзеңнең кешеңә ышанып, нәрсәгә булса да чындан ирәнеп, проблемаларыңны табып шишеп, ул проблемалар яшь чакларда булырга мөмкин. Бүгенге көндә була. Карл Густав Юнг нәрсә әйткән? Кеше үзенең балачактагы проблемаларын турында хамысын сөйләсә, алдалый ул. Гомәр абый, мин бернинди дә ничектер аермалы ягын күрмим, чөнки нумерологлар сонар ярдәмендә кешегә ышаныч өсти. Менә бу әйбергә бәлки син башкача карарсың, бәлки бу әйбергә менә спорт ягыннан әйтеп киттеләр име алар, һәм синең тормышыңны ничектер ямьләндереп җибәрәләр икән, моның бердән начарлыгы юк. Менә коуч узымында бирегә аңа сорауны. Әйе, шул коучларында эше шуннан гыйбарәт. Бернинди аермалы ягы юк кебек. Зур. Үзеннән сорыйк, безгә баядан бер елмаеп карап тора Илюза белән. Ул җавап бирәчәк хәзер. Гомәр абыйга зур рәхмәт. Менә барыбер дә коучларны тренерлар дип атап берникадәр таррак билгеләмә бирәләр. Ләкин коучның аның төшенчәсе берникадәр киңрәк үз эшенә
ала төшенчәсе дип әйтәм мәгънәне. Һәм менә нәрсә әйтергә кирәк, коучлар алар кешенең бүгенге көндә ресурсларын билгелиләр, нәрсәгә ул бара ала. Һәм менә шушы ресурс кысаларында алар аңа алга таба адымнарны, нәрсәләр эшләргә икән, менә без алдан да сөйләшеп үттек, әйме, стратегия дип әйтәбез инде, әйме, билгелиләр. Һәм нумерологиягә коучларның катнашы юк. Ничек карыйсыз сез нумерологларга? Менә дөресен генә әйткәндә, миңа чын мәгънәсендә бит төрле клиентлар кирәк, төрле кызлар, егетләр белән эшләргә туры килә. Һәм алар арасында да нумерологларга мөрәҗәгать иткән кешеләр, кызлар, егетләр бик күп. Мин үзем соннар яратам, шуның исәбеннән дип әйтәм инде. Мин аның буенча мәгълүмат карадым, чөнки мин һәрбер эшчәнлектә билгеле бер тикшерелгән галимнәрнең фикерләренә таянып алып барылырга тиеш дип саныйм. Һәм мин үземнең эшчәнлегемне дә менә шундый тикшеренүләргә таянып алып барам. Буш сүз сөйләп, нәрсәнедер кешеләрне ышандырып, аларның менә кой вакыт... Демәк, сез нумерологларны буш сүз сөйләүчеләр дип әйтәсегез килә. Бу турыда фикерне Гөлназ ишетербез кыска гына вакытта. Алай димәде бугай, Айваз. Гаять кызык, каршылыклы фикерләр, арты каршылыклы фикерләр тудыра торган темага бүген сүз куертабыз. Үзем мөмкин булса фикерегезне дәвам итегез әле. Әйе, менә хәзер әйдәгез әле нумерологларга, нумерологиягә күз салыйк. Мин әлбәттә шундый мәгълүмат укыдым. Әйме, ул да булса 1985 елны Америкада шундый тикшеренү үткәрәләр галимнәр. Алар анда астрологларны җыялар, бик нык күренекле астрологларны һәм нумерологларны. Һәм алар бу тикшеренүдә 116 кеше катнаша. Һәм менә шуларга натальная карта дип әйтәләр бит инде, алар төзиләр, шушыларны төзетәләр. Һәм галимнәребез әйтә, сез ничә процент туры килер дип саныйсыз? Менә сезнең төзегән натальный дип әйтәм инде карталарыгыз шушы кешеләргә, алар әйтәләр, 50% туры килүне без гарантиялыйбыз дип әйтәләр. Һәм алар тикшерүләрне үткәргәннән соң карыйлар. Бар бит инде безнең ихтималлылык теориясе, теория вероятности. Әйме, һәм анда очраклы сайлап алу юлы белән генә дә без менә тестлар үткәргәндә мәсәлән, әйме, без ихтималлылык теориясе нәтиҗәсендә 33%-ка ирешә алабыз. Туры тигерү. Димәк, кыек атып туры тигереп 33%-ка эләгә алабыз. Әмнә шушы тикшерү вакытында 33%-ны да алар җыя алмыйлар. Нумерологлар һәм теге сорауга әйләнеп кайтабыз. Буш сөйлиләрме, алар юкмы? Менә хәзер шушы өлештә мин сезгә нинди очракта ышанам, кайсы өлешенә ышанмыйм дигән әйберне әйтеп фикеремне йомгаклыйсым килә. Әйе, соннарның бар үзләренең тирбәлешләре. Шуңа күрә шул рәвешле соннарның кешенең сифатын, аның бер никадәр үзлекләрен дип әйтәм инде, табигатен билгели торган мөмкинлекләре бар. Һәм галимнәр аны чыннан да шулай дип әйтә. Ләкин алга таба нәрсәдер күз аллау, рәзәчелек, фаразлау, менә шулай эшләргә аның мөмкинлеге юк. Менә фараз дигән сүз. Менә Гөлназның баядан бер әйтәсе килә бугай. Бармы, юкмы асылда фараз? Әйтәсе килә, әйтергә генә бирмә. Юк, бер нәрсә фаразламыйбыз. Бары тик Аллаһы Тәгалә кулында. Мин шундый фикердә. Без менә кешегә, менә бүген син миңа килдең, мин сиңа менә бүген ярдәм итәм. Аңлайсызмы? Менә бу әйбер миңа иң беренче ничек ярдәм итте. Мәсәлән, менә шундый үземнең тормыштан бер мисал китерәм. Минем әти тулкалды бит инде, мин ялгыз гына яши, һәм минем энем дә бит инде үлеп китте яшьлегенә. Без әти белән икәү генә. Әти авылда яши, мин Лекшалда яшидем, хәзер Казанда. Һәм сизәм, менә әти белән ничектер мөнәсәбәтләрне килә бетереп булмый бит. Менә ничектер инде үземчә ярдәм итәргә тырышам, күчтәнә чинап кайтам, әти, әйдә тәрәзәләреңне алмаштырыйк, юк, кирәк түгел. Әйдә, менә капкаларың бит инде ишелеп бара, әйдә алмаштырыйк, юк, кирәк түгел. Мин моны аңламыйдым. Нишләп соң әти мин әйткән әйбергә һәр вакыт ничектер каршы килә? Бер сүземе, мин бит үземчә теге аңа ярдәм итәргә тырышам, минем
Акчам күп тә шуның өчен ярдәм итәм түгел бит, әйме, чынлап та үземнең кайсы бер әйберләремне эшләмичә, әйме, теге клиплар төшермичә мин аңа тәрәзә алмаштырырга маташам, ул юк, кирәк түгел, минем гомергә җитә. Ничек кенә тырышсам да кырыс сөйләшә иде. Һәм менә бу нумерологияны өйрәнгәннән соң мин нәрсә белдем? Әти минем 2 саны астында туган, әйме? Ул 20-се аның туган көне июньдә менә, Алла бирсә. Тиздән. Әти белән иң мөһиме аңа ниндидер материаль яктан булышу түгел. Ә менә капма каршы утырып, әти, ну, әйдә сөйлә. Ничек хәлләр? Анда моның 2 санының нинди мәгънәсе бар? Бу бит кеше характеры. Әйе, алар аралашырга ярата. Мин бит, менә мин 5 саны астында туган, әйме? Миңа менә булай, исәнмесез, ничек хәлләр? Миңа бу буш сөйләшү кебек тоела. Аңлыйсыңмы? Мин 5 саны астында туган кеше буларак, миңа конкрет ярдәм итсәм, менә шуның белән мин әйбәт кыз булам кебек. Аңлыйсызмы? Ә аңа ул кирәк түгел икән. Аңа менә аның белән ничек кайсы күршеләрең керде, кайсысы кермәде. О, матур календарь эленеп тора, кайсысы кертте сиңа моны. Килә булдымы мөнәсәбәтләрне? Менә әти белән шуннан соң мөнәсәбәтләр киләнде. Һәм моңа капка да кирәк булмаган, тәрәзә дә кирәк булмаган. Һәм инде ул минем сүзне хәзер кинәт кенә кире бормый. Мин аның белән мөнәсәбәтләрне рәтләдем. Нумерология ысулы аша. Монда дөресен әйткәндә, бартык мин әлегә характерына бу. Менә кирәк кеше бар, менә аралашырга ярата торган кеше бар, менә кемгәдер сүз белән, кемгәдер гамәл белән журналистларга сүз бирергә бу теманы өйрәнгәннәр микән алар һәм нинди фикергә килгәннәр? Белгәнемчә, Гөлназ бик катыма авыгып алды гороскоплар белән, ниме? Һәм нәтиҗәсе ниндирәк булды, Гөлназ? Әйе, хәерле көннәр. Мин инде үз тәҗрибәмнән чыгып шуны әйтәсем килә. Гороскоплар белән мин шактый яшьтән шулай кызыксынып киттем. Һәм хәтта әйтәсем килә, менә һәр көнне гороскоп укыйдым һәм хәтта шундый дәрәҗәгә килеп җиттем. Гороскоп укымасам, мин көнемне контрольдә тота алмыйм кебек миңа тоела иде. Һәм бу миндә күпмедер дәрәҗәдә бәйлелек, зависимость уятты дип саныйм мин. Ләкин инде тора бара, акыл кереп һәм инде дин белән якыннанрак таныша башлагач, бу эштән киттем. Һәм шуннан да миңа калса, гороскоплар ул күбрәк халыкның халык өчен күңел ачу, күпмедер дәрәҗәдә кәефен күтәрү өчен уйлап табылган әйбер. Һәм игътибар итсәгез, газета, журналларда да бирелә гороскоплар. Аларның кайсы гына йолдызлыкны карасаң да, ул сиңа туры килә кебек. Алар махсус шулай эшләнелгән сыман. Ләкин гороскопларга хәзерге вакытта мин ышанмасам да, аларның менә нинди йолдызлык астында син туасың, билгеле бер холыкны үзеңдә булдыруың белән килешәм дип әйтә алам. Һәм әле яшьләрдә шундый әйбер дә бар бит, мәсәлән, бигрәк тә кызлар инде егетләр белән танышканда иң беренче итеп аның нинди йолдызлык астында туганын сорашалар. Һәм инде совместимостьна ничә процент син туры киләсең, шуны белергә тырышалар. Миндә бу шулай бар иде, ләкин Аңа хашаны югым. Хәзер уен кебек кабул итәм дөресен әйткәндә. Менә йолдызнамәгә ышану, гомумән бер йолдызлык астында туган кешеләр, алар бит бер-берсенә ничектер тартылалар дип әйтимез. Мәсәлән, минем тирәдә бары тик кыслалар һәм шаяннар. Менә бу шулай ук юкка түгел бит инде. Менә бит көн башланмый иде, гороскоп укымасаң, ич пушу, курку. Аннары үсемлеге җиткәч, акыл кергәч, тагын сез тугандан инде акыллы. Ләкин күбрәк акыл кергәч, зирәклек барлыкка килгәч, шуны карый. Аннары бит ничек карый ул? Без бит нинди календарь буенча карыйбыз? Календарь майя, григорианский, юлианский, җә мөселман календаре белән. Анда бит бөтенесе числолары төрле. Бөтенесен. Ничек саныйбыз алай булгач? Кайсысы дөресрәк булып чыга икән? Шуның өчен кеше аны үзенең проблемаларын эзләми, карамый. Шуннан үзенең кирәк сыйфатларын карамый. Ә шул числоларга гына карап, шуларга ышып йөри. Анда бар шундый самореализующаяся установка диләр. Үздән үзе шишлә торган пәйгамбәрлек. Кеше шуларга ышана, бик теләгән нәрсә турында, җә нәрсәдән булса да курка, ул аның турында һаман саен уйлап йөри, һаман саен җә проблема галәгә. Җә проблемасы шишелә. Ул үзенә ышана башлый. Җә ышанмавы ныгыта. Кайсы вакытта менә шунадан нумерологиядан зыян күрергә мөмкин. Кайсы вакытта йогынты ясый алар. Кешене балачыкка әйләндерә.
номерга гына ышанып, үзенең киченә, үзенең сыйфатларына ышанмыйча яши торган кеше була. Басыгыз тимәгә әле, басыгыз. Кыска гына итеп җавап бирсәгез, безнең әле тагын бер җитди сорау калып бара. Бухмарабының сүзенә нумерология һәм астрология дип әйтәм мин дәйме, кешене җавапсызлыкка өйрәтә. Мин әйтер идем, җаваплылыкка өйрәтә. Димәк, менә мәсәлән индеме? Шул ук икеле саны астында туучылар, алар үз-үзләрендә шикләнүчән, шундый кеше өстенә җаваплылыкны ташларга мөмкиннәр индеме? Аларны без чынлап та сиңа җаваплырак булырга тиеш дип мин аңа киңәш бирәм. Һәм инде әйтер идем, менә монда бер пометка, помечание, астрология белән нумерологиягә бернинди бәйләнешләре юк. Бу ике төрле фән аерым. Астрология ул планеталарга бәйле, нумерология ул саннар. Алар астрология чынлап та фаразлык итә, нумерология фаразлык итми. Астрология ышанасыңмы? Юк. Сорау хәзрәт алайса шундыйрак булыр әле. Чыннан да яшьтән батыр түгел, файда күрүчеләр бар. Астрологлардан да һәм нумерологлардан да, чөнки булмаса кеше йөрмәс иде. Менә дин дә бит моны аңлата. Менә гади генә әйтеп, шайтаннарның фаразлыклары белән бер-берсенә пышылдаулары белән аңлатып күрсәтегез әле дин ягыннан. Менә бу фалның дөрескә килүен. Нитүләрен Әйтик, ягъни мәсәлән, анда без беләбез бит, әгәр дә киләчәкне беләләр икән, монда шайтаннар бер-берсенә мәгълүматны белдереп, шулай да җиткерәләр дип. Шул факт әйтеп. Ширкме бу, юкмы? Әйе, бу зур гөнаһ. Монда беренчедән, менә мин алданрак гына әйтәсе кирәк, сан ул махлук. Аны Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бу дөньяга барлыкка килгән, безгә ярдәм өчен. Менә мин авый белән килешәм. Безнең галимнәр әйтәләр, дин галимнәре бүген иртәнгә укыдым, бик матур сүз шундый. Ул кешенең ихтияр сыйфаты югала. Ихтияр сыйфаты югала. Шуңа күрә инде миңа мәсәлән без олы кешегә нәрсә кирәк икән беләбез. Миңа спорт белән шөгыльләнергә кирәк икәнен беләбез. Без аны эшлибез, эшли алабыз. Без дуга кылабыз. Я Раббым, Аллаһ ярдәм ит һәм башкалары дип. Киләчәкне әйтәләр инде ул җиннәр белән бәйле. Һәм монда яшерен батырын түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу хадис шәрифләре бар. Анда нәрсәседер булырга мөмкин дөрес. Нәрсәседер дөрес түгел. Үзеннән исти. Җиннәр турында сез, киләчәк турында сез бармый бит. Монда бары тик мәсәлән саннар аша кешегә характеристика бирү. Менә бу моны ничек? Монда да җиннәрнең кагылышы була. Характерны, хулыкны үзгәртер өчен, ниндидер сыйфатларны табыр өчен. Юк, менә сезнең турында мәсәлән, сез фәлән көнне, фәлән елны тугансыз икән. Менә сезгә әйтәләр, хәзрәт, менә сез шундыйрак кеше. Бу гөнаһмы, юкмы? Саннар буенча сезгә характер Миңа әйтеп куйса, әйтте ул аның сүзе. Юк, ярар, бу гөнаһмы, юкмы? Менә хәзрәт булар. Бу тыңлау мин ул кешенең авызын ябачакмын. Сөйләмә миңа моны дип. Кем аны сөйли? Мин инде әйттем хадисне. Мәсәлән, мин ышанам икән, мин Гөлназга мөрәҗәгать итәм икән, бу бик начар гамәлме? Бу гөнаһ. Монда гади генә тел белән әйткәндә, сез менә бу тормышыгызны, характерыгызны Аллаһ Тәгаләдән түгел, нидер саннан, нидер йолдыздан, нидер бер сәйтмишле мәхлуктан күргән кебек була. Ул аның белән бергә үзенең сыйфатларын эзли, проблемаларын эзли, нечкәнлекләрен таба. Үзенең көчле якларын таба. Шул чакта менә тагын бар дин әһелләре, абыстайлар килгәнчә әйтәләр, проблемагыз булса килегез, булышабыз. Соң менә мин аңламыйм, психолог арасында һәм нумеролог арасында аерма нәрсәдә? Менә дингә бит әле килеп җитәргә кирәк. Яшьләр бит әле дингә шундук, менә бөтен яшьләр дингә анда 15-20 яшьтән килеп җитә алмыйлар. Шайтан аркылы. Менә минем янга бер кыз килде, ул әйтә, Илүзә, миңа санап бирделәр. Без егетем белән 5 ел йөрибез, бу егет белән без туры килмибез. Без аның белән аерылышачакбыз. Срочно аерылышырга кирәк. Хәзер миңа нәрсә эшләргә? Менә шундыйлар да бар бит. Этәргеч булган моментлар бар. Файда күргән кешеләр бар. Дөрес экспертларга, специалистларга барган кешеләр бар. Ләкин сүз бүгенге көндә миңа калса алар турында түгел. Нәкъ менә шул бер көнлек курслар алып, чын мәгънәсендә кешеләрнең башын әйләндерүчеләр турында түгел. Нумерологиягә килгәнче, мәсәлән, мин бит 17 ел психология өйрәндем. 17 ел. Һәм нумерологияны мин диагностика ясау ысулы буларак кына кулланам. Аңлайсыз бит? Безнең саннар дигәннән, саннар чыннан тапшыруны тамамларга дип безгә монда пышылдый. Бик зур рәхмәт килгәнегезгә. Бу темага
кирип киткән сайын ныгырак батканыбызны аңлыйбыз, шуңа күрә тагы бер җыелырбыз дигән өмет белән сау булашабыз. Сау булыгыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.